Узган ел Бөйүк Ватан сугышында жеңүүнүн 80 жылдыгын белгилеп өттүк. Районда Бөйүк Ватан сугушу ветераннары инде колмады. Тыл ветерандарынын сафлары да сирегейе бара. Жеңүү күнүндө Бөйүк Ватан сугушу геройлары менен бирге локаль сугушларда, харбий харакатларда, махсус харбий операцияда катнашуучулар да хүрмөтлөнөт. Сизни Бөйүк Ватан сугушында жеңүүнүн 80 жылдыгы уңайынан Муслим муниципаль районы совети, башкарма комитети һәм шәхсән үземнең исемнән чын йөрәктән котлыйм. Жеңүү күнү алдынан Нарат Асты ауылында Бөйүк Ватан сугушу ветераннары истелигине хайкел ачылды. Обелисктин түзүүдө Нарат Асты клубу мөдири Мөнир Сиддиков башлап берген. Бу инде көптәнге кыял инде безнең авылдашларның, безнең өлкән буын кешеләрнең дә әйткән сүзләре бар, менә бездә генә юк, башка авылларда бар дип. Ана инде үземнең авылга кайткач инде менә ныклап тотындым, чөнки аны түзүрлек җегетләр, оста куллы җегетләр авылда яши. Бүтән халык тырышты, менә шушы келди. Бәйрәм чорында Дусай авылында да Бөйүк Ватан сугышында катнашучыларның исемнәрен мәңгеләштерү максатында стелла сафка басты. Ул авыл халкыннан җыелган акчага ясалган. Эшне Дусай клубы мөдире Миләүшә Шакирова башлап биргән. Менә Худайның рәхмәте күтәреп алдылар. 2 көн эчендә мин шушы сумманы җыеп бетердем. Җыеп бетердем дә һәм инде авылдашлар сезгә шушы хезмәтегез, ярдәмегез өчен чын күңелдән рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Сезнең белән сез ярдәм итмәсәгез, бу әйбер эшләнмидер. Жеңүү бәйрәме чорында махсус харбий операцияда катнашучылар хөрмәтенә дә стелла ачылды. Ул сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында төзелде. Мөслим туган як музеенда махсус харбий операцияда катнашучыларга багышланган экспозиция залы ачылды. Зур булмаган залда хәрбиләр турында мәгълүмат, экспонатлар тупланган. Безнең балаларыбыз хәзер хәрби операциядә. Олар бөтенесе дә исән саукатсыннар. Кайтып әниләрен, әбиләрен, балаларын, хатыннарын сөендерсеннәр. Республика көне алдыннан гына Мәлләтама авылының нәкъ үзәгендә мемориал калкып чыкты. Яңа объект туган авылының киләчәге һәм бүгенгесе өчен җан атып яшәгән Рафаэль Юнусов башлангычы һәм финанс ярдәме белән сафка басты. Мемориалны ачу тантанасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та катнашты. Мемориалның берләше булган Катюша совет хәрби машинасын туган як агрофирмасы генераль директоры Эдуард Юнусов Россия оборона министрлыгының хәрби көчләренең үзәк музееннан кайтарткан. Хәрби машина 1943 елда җитештерелеп, Волхов фронтындагы бәрелешләрдә кулланылган. Мин ахырда рәхмәтлемен барыгызга да, кунакка килгән кешеләргә дә, авылдашларга да. Без миңа калса алдыбызда торган изге бурычыбызны үтәдек. Республика көнендә районда герой гаиләсе фото күргәзмәсе ачылды. Анда уллары, ирләре, әтиләре, махсус хәрби операциядә катнашучы гаиләләрнең фотолары тупланган иде. Сентябрьдә исә районга герой әтисе күчмәк фото күргәзмәсе килде. Анда Татарстанның төрле почмакларыннан 47 герой әтисенең портреты урын алган иде. Менә бу егетләр, сез, хөрмәтле аларның туганнары, әниләре, балалары, безнең горурлыгыбыз. Бу чара күбрәк ул бәлки тәрбияви чарадыр. Беренчедән, икенчедән, шул егетләребезгә инде карап, күреп аларны ул үзенә күрә бер дуга булып торыр. Менә тизрәк иллә тыныч булып, яшьләргә шушыларны күрергә язмасын ие. Мин үзем ата-анага да авыр, дөньяга да авыр. Анда барган малайлар, яшьләр кайтыра язсын ие. Мин үземнең улымны да һаман кайтыра әле дип көтәм. Үлгәнне ышанып бетәсем килмәй. Мөслимдә афганчылар яшәгән йортларга әлмәтакта кую традициясе инде күптәннән бар. Хәзер алар үрнәгәндә Чечнядагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның өйләренә дә әлмәтакталар куела. Махсус хәрби операциядә һәлак булган егетләр истәлегенә дә әлмәтакталар урнаштырыла, хәтер почмаклары ачыла. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.